TMTV. Декабрның бірінші салқын сәлемләрін сезгә гадәттәгечә мин Лилия Гимаддинова җиткерәм. Якшәмбе кичен минем белән берлектә уздырырга әзерсез икән, озакка сузмый башлыйк. Яңалыкларым да, кызыклы репортажларым да җитәрлек. Сезне дә, үземне дә тоткарламас өчен башлап җибәрик. Татар эстрадасының танылган җырчыларының берсе Мәликә Разаковага татар сәнгате үсешенә зур өлеш керткәнлеге өчен Татарстанның ат казанган артисты исеме бирелде. Бу улуг исемне аңа Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов үзе тапшырды. Соңгы елларны Мәликә Мәскәүдә яши, күбрәк башкала сәхнәләрендә чыгыш ясый. Әмма татарлыгын бер кайчан онытмый, татар җырларыннан аерылмый. Казакъстанда узган Silkwy Star җыр бәйгесендә дә ул татар кызы буларак милләтебез данын яклады. Мәликәнең зур сәхнәләрдә чыгыш ясый башлавына инде 15 елдан артык вакыт узып киткән. Казан Татарстан халкы аны бала вакытыннан ук хәтерлидер. Без Мәликәне әлеге зур бүләк белән тәбриклибез. Алга таба да уңышлар юлдаш булсын. Яратуга бар канатлар бирде, сихри көчләр табып ышанма. Йөрәгемнән чыккан утлар белән яктым тәүге сөю ушага. Тик яратуың диңгез дулкынындай, ушагымнан очкан ялкыннардай, ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, ушагымнан очкан ялкыннардай, ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Дуслар, сезгә сөенечем бар. Чираттагы җырымның берсенә клип төшердем. Ләйсән Махмутова көенә маза иҗат иткән шигырь юлларын салып, мәхәббәт учагында дип исемләнгән композицияне күпләрегез ишетеп өлгергәндер. Җыр күңелемә бик якын килде. Шуңа күрә аңа октябрь айларында клип төшергән идем. Тиздән аны сезгә дә тәкъдим итәрмен. Әлегә клипның тизерын карап узыйк. Сезгә ошар дип уйлыйм. Әлбәттә, шоу-биз тапшыруның иң тәмле вакыты татар эстрадасының бер яңа клибын карап узу. Мин сезне әлеге десерттан мәхрүм итмим билгеле. Премьераны карап узыйк. Шуңа Худайга, мәңге сүнмәс безнең кайнар уча.
Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров шоу-біз тапшыруы кунагы. Дамир Зиннатуллин белән алар җылы әңгәмә корып, су куенып та кайтканнар. Буйдак егетнең серләрен хәзер белербез. Сәлам дуслар, шоу-бездә бүген кунакта татар эстрадасының популяр алып баручысы, татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров. Айваз, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам, Дамир, Аллага шөкер. Хәлләр әйбәт. Бездә урак өсте. Үзең аңлыйсың, татар җыры алды, концертлар, проектлар урак өсте шабып йөрибез. Әле хәзер урак өстеннән бераз аерылып торып, мен синең инде Instagramыңда күргәнем, син йөзү белән бик мәшгуль, бик шөгыльләнәсең. Без сине хәзерге мизгелдә X-Fit фитнес клубындагы бассейнга чакырырга булдык. Беренчедән сорау, син профессиональ рәвештә йөрисеңме, яисә яисә үзең өчен генә? Юк, монда профессиональ йөзүче дигән исемгә мин дәгъва кылмыйм. Шуны аңларга кирәк. Ләкин үзеңнең форманы тотыр өчен һәм гомумән менә шушы күп эш, күп вакытны, көчне алып торучы моментлардан ял итер өчен мин атнага 2 тапкыр булса да килергә тырышам бассейнга. Һәм 4 ел дәвамында менә шулай азмы күпме моның белән шөгыльләнәм. Ярый, хәзер без синең белән барлык эшләрдән арынып, бераз ял итеп бассейнда исеп алырбыз. Һәм инде аннарысын рәхәтләнеп, синең нәрсә эшләгәнеңне, нәрсә эшләмәгәнеңне барысын да белербез. Синең белән гомумән сөйләшеп, аралашып алырбыз. Киттекме? Әзерме? Шумабыз әйдә. Әйдә, киттек. Hey! Айваз, хәзер инде синең белән аралашып алыйк. Сөйләп җибәр, нәрсәләр белән шөгыльләнәсең, нинди яңалыкларың бар? Гомумән синең турында сөйләшәбез бүген. Бик зур рәхмәт. Бу сөйләшүне минем турыда дигәч, мин инде канатланып киттем һәм шушы секундында ук әллә ничә проект, әллә ничә уй, әллә ничә үземнең шөгылемне барлык телевизор караучыларга сиңа җиткерәсем килде. Ләкин шуннан башлыйк. Яңа ел алды, татар җыры алды һәм шуңа күрә күп кенә хәзерге вакытымны алучы проектлар ул ничек тә булса бәйле шушы татар җыры белән. Шуның өстенә радио барлыгын да онытмаска кирәк. Радионың яңа елга әзерлеге, радионың менә шушы татар җыры белән бергә интеграциясе, бу барысы да шактый гына вакытны ала һәм нәрсә белән шөгыльләнәсең әлеге вакытта дигәнгә мин конкрет сиңа нәрсәдер әйтә алмыйм. Әле шунда искә төшерәсе килә. Мин үзем быел журналистика факультетының магистратурасының 2нче курсында белем алам. Бу соңгы курс. Шуңа күрә монда магистр эше, экзаменнар, зачетлар һәм укулар бергә шулай килеп кушыла. Аларга да азмы күп вакытны калдырырга һәм алар белән дә шөгыльләнергә кирәк. Минем белгәнемчә, син кичкенәдән бирле радио белән үзеңне бәйләргә теләгән идең. Диджей буларак инде син Арча радиосында да алып барганыңны беләм. Менә син гомумән тормышта диджей булмасаң, үзеңне нинди өлкәдә күргән булыр икән? Дөресен әйткәндә, мин инде 3нче класста укыганда, 3нче сыйныфта укыганда, мин тәгаен үземне радио өлкәсендә эшләячәгемне белә идем. Ник дигәндә, беренчедән минем хәтта гаиләдән чыгып карасак та, әти минем профессия буенча радиоинженер, әни минем бик иҗади кеше һәм әлбәттә инде радиоинженер һәм иҗади кешедән кем туала? Бары тик радиода эшләүче иҗади кеше. Шуңа күрә мин 3нче класста инде әле дә хәтерлим, әти миңа минем бүлмәгә ясап бирде махсус радио станциясе дип әйтик инде без аны, магнитофоннар белән микрофоннар кушылмасы ясап бирде өстәлгә һәм мин кунаклар килгәннән соң әлеге микрофонга сөйләп, магнитофоннан җырлар куеп килгән кунакларның күңелләрен күтәрә торган идем. Алар миңа язып, кемгә сәлам әйтәсен язып кертәләр. Мин аны сәламын җиткерәм. Әлбәттә бу бушка түгел. Аның үз бәясе бар. Җырлы котлау әйтик, мәсәлән, 5 конфет булса, җырсыз котлау 3 конфет. Шуны кебек мин 3нче класста үземне инде үзендә белмәстән, үземдә бәлки аңламастан 10 яшь тирәсендә шушы профессиягә тартылганмын. Шул рәвешле мин 9нчы класска, 9нчы сыйныфка кадәр үземнең беренче интернет радио проектымны оештырдым. Яшьләр радиосы дип аталайды ул. Шушы радиодан соң үземне профессиональ радиода санап карыйсым килде.
Арча педагогия көллиятын тәмамлаганнан соң мин туп-туры ел алдым Арча радиосына. Ләкин шунысынан атмаска кирәк, Арча радиосында да мин укыган вакытта, педкөллиятта укыган вакытта аңа ис салып куйган идем. Әле анда да ничек итеп диген. Тыңлаучы буларак конкурсларда катнаша идем. Конкурста катнашам, бүләге там һәм радиога киләм бүләк алырга. Ләкин миңа бүләк мөһим түгел. Миңа мөһим радионы күрү. Килеп керәм, карыйм, үзем бүләккә игътибар итмим. Кемнәр ничек эшли икән? Әкренеп, бер заманда булар аңлап алдылар, һәм мине бүләк алырга килгәнне. Мине кара исемлеккә керттеләр. Ләкин мин монда да туктап калмадым. Мин әнинең телефонын алып, исемне үзгәртеп, тагын катнаша башладым, тагын җиңә башладым. Тагын симени булды, тегеләр мине елмаеп каршы алдылар ул вакытта. Ләкин минем максат бер иде, радионы күрү, карау, өйрәнү. Бер килгәндә әйтеп карап чыгыйм әле дип, икенче килгәндә утырып карыйм әле, дүртенче килгәндә микрофонга бер ике сүз әйтеп карыйм әле. Һәм шул рәвешле бер ел эчендә мин әлдә хәтерлим, андагы танышып киткән бер диджей белән инде кички эфирне алып бара башлаган идем. Кички эфирне алып бара башлаган укыганда, укуны тәмамлагач, туп-туры киттем, эшкә урнаштым радиога диджей буларак. Диджей буларак эшли башладым, ләкин шул ук вакытта минем максат һаман әлеге дә баягы. Монда күпмедер канат җәям дә, тәҗрибә алам да, мин әйтәм китәм Арча радиосыннан Татар радиосына. Шакырдым, сәбәп итеп, янәсе радио көне бездә эшләп киткән, Арча радиосында эшләгән, Татар радиосында хезмәт кылган Ильяс Газизовны. Ул нәрсә өчен чакырганны аңламый, ул мине кунакка чакыра дип кенә уйлый, эфир өчен, ә минем максат эфир түгел. Татар радиосында хәлләрен чигәрәк, анда кешеләр кирәк, мин белеп сорау. Эфирга чакырдык, эфирда сөйләшеп утырдык, эфирдан тыш үзем һаман төрттүрәм теге. Татар радиосында кеше кирәк, миңа дигән булып, күп тә үтмәде, 3 көндә миңа Татар радиосына шалтыратылар. Менә шундый Ильяс кайтып сөйләде, шундый бер актив егет бар икән. Безнең радиога килеп кара әле. Мин бит инде бу шалтыратуны көтәм, әллә хәтерлим Гөлнар шалтыратты. Сафарова. Мин инде булай теге, мине чакыргач, мин һәрвакыт шундый бер тактика сайларга тырышам. Үзең нәрсәдер тәкъдим иткәндә, үзеңә тәкъдим иткәндә, син һәрвакытта да әле үзеңнең шартларыңны куя аласың. Шулай бит? Әгәр үзең ялынып барсаң, монда инде әйдә уйлыйбыз, булай эшлә, тегеләй эшлә дип сиңа шарт куячаклар. Мин уйлап карармын дигән булам, ә үзем инде иштән yes дип инде шатланам. Шул рәвешле киттем мин Татар радиосына сынау эфирына. Ул вакытта да Гөлназ каршы алды. Гөлназ белән беренче тапкыр эфирга чыктык без, кички эфирга. Гөлназ һәр вакыттагыча ул нидер эш белән мәшгуль. Син радиода эшләгән егет бугай, эшләде диде дә чыгып китте. Мин компьютерында теге әле күрсәткән кеше, микшерында, ләкин әле дә ярый, Арча радиосында нидер тәҗрибә бар. Мин азмы күпме интуитив рәвештә үзем генә эфирга чыктым. Хәлбуки, теге нормаль ситуациядә диджейлар бер ай буе тәҗрибәле диджей белән практик үтәргә тиешләр. Мине шулай теге шулык бассейн темасы искә төшә инде, суда йөзәргә өйрәтәләр бит. Суның уртасына керәләр, ыргыталар да сине үзең йөзәргә өйрәнәсең. Шуның кебек радиода, Татар радиосында эшләргә өйрәнүем шул рәвештә килеп чыкты минем. Хәзерге көндә бик актуаль тема, ул да булса Татар радиосы эфирында безнең Татарстан Республикасының президенты Рустам Нургалиевич Миңнеханов булып узды. Әлеге очрашуны оештыру авыр икәнлеген барыбыз да аңлыйбыз. Ничегрәк килеп чыкты бу, ничегрәк булды? Шуннан башлыйк әле. Без быел Сәләт яшьләр оешмасы белән хезмәттәшлек иттек. Бу турда безнең тыңлаучылар һәм гомумән күпләр белгәндер. Һәм шул рәвешле безнең җәй көне студия оешкан иде Сәләт аланында, Биләрдә. Biz анда шакырлы кунаклар идек, мастер-класс белән мин һәм тапшыру продюсеры Алмаз Гыйльметдинов бардык Сәләткә. Ул көнне Сәләткә визит ясаган иде нәкъ Татарстан Республикасының президенты Рустам Нургали улы Миңнеханов. Без мастер-класс уздырып яткан вакытта килде, безне тыңлап торды да, ничектер Татар радиосы турында сөйләшеп киттек без. Һәм без аны шунда радио кунакка чакырдык һәм бәлки дип кенә эшләгән идек без аны, бәлки. Амин дигән сәгатькә туры килде. Кызыксынды безнең президентыбыз һәм менә октябрь аенда ул безгә радиога кунакка да килде. Рустам Нургалиевич Миңнеханов күтәргән тема ул да булса татар теле. Әлеге темага карата синең фикерең ниндирәк? Татар радиосы моңа карата нинди булса планнар белән яши микән? Гомумән моның турында уйлыйсыздыр дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә, без беренчедән масса күләм мәгълүмат чарасы буларак, икенчедән бездә эшләүче һәм бездә яңгыраучы җырчыларның азмы күпме бу инде җырчының дәрәҗәсенә карап халыкка йогынты ясавын исәпкә алсак, чөнки Instagram, концертлар,
һәм гомумән авторитет дип әйтик инде, җырчының авторитеты бар күпмедер массага, халыкка аңа йогынты ясарга кирәк турыдан-туры түгел, безгә мәс'ул мәгълүмат чараларына. Бигрәк тә күңел ачу мәгълүмат чарасына, халыкка тыңларга һәм мәгълүматны кабул итәргә җиңел була торган, рәхәт була торган ысул аша тәкъдим итәргә кирәк. Шулай дип саныйм мин. Кычкырып, транспарантлар белән йөрү киресенчә безгә негатив уятырга мөмкин. Аннан халык тарафыннан һәр вакытта да андый әйберләр кеше турында фикерне үзгәртә. Матур итеп тәкъдим итә алсак, җиңел юл белән тәкъдим итә алсак, миңа калса бу иң дөрес юл безгә иҗат кешеләренә. Айваз, аңлавымча, син инде татар җырына сине чакыруларын көткәнсең һәм белгәнсең. Ләкин дә инде әлеге мизгелләр ничек булса дулкынландыргыч хисләр белән искә төшереләдер. Бу хисләр исеңдәме менә? Беренче тапкыр татар җыры сәхнәсендә басып торулары ничегрәк иде ул? Көткәнсең һәм белгәнсең дип әйтүгә бераз гына кертим хаклык, белгәнсең түгел, теләгәнсең дип әйтик без аны. Ләкин күңел турында каяндыр мин теге белү дә булгандыр инде, әйме, теге үзең нәрсәгәдер ышансаң, син бит инде булган кебек ышанасың аңа. Беренче чыгыш ясауга килгәндә 2012 елда булды бу хәл. Дөресен әйтәм хәзер, яшермим, ялганамы, мин хәтерләмим. Әлеге вакыйганы, әлеге фестивальне бар тик үземнең нык каушавым һәм эйфориядә булуым аркасында. Була бит менә теге нәрсәдер эшлидә син нишләгәнеңне хәтерсезме? Юк, теге әлеге айнып киткәндәй. Рәхәтлек тә, курку да, каушау да бергә барысы монда. Мин хәтерлим башланганын, мин хәтерлим тәмамлангач, менә байтып айнып киткәнемне. Шул вакыт араларында нәрсәдер булган иде. Синең янәшәңдә һәр вакытта да инде Гөлназ Сафарова. Әйтеп уздың, радиога килгәч тә Гөлназ Сафарова каршы алды. Аның белән беренче тапкыр эфирга чыкканыңны да белдердең. Бу ярдәм кулы сузу һәр вакытта да бара бугай, әйме? Кем тарафыннан? Гөлназ тарафыннан. Менә шундый фикер барлыкка килде миндә үземдә. Беләсезме, монда әле тагын бер моментны искә алырга кирәк. Без авылдашлар һәм иң мөһиме, менә шу бу, беләсезме, ярдәм кулу дигән әйбер һәм аралашу дигән әйбер, ул бит ике кешенең уйларының бер булуыннан тора, идеяларының бер булуыннан тора. Кайчан кеше дуслаша, кайчан кеше аралаша башлый, аларның кызыксынулары бер булганда. Мин әйткән әйбер, аңа кызык, ул тәкъдим иткән идея, миңа ошый. Шул рәвешле сәхнәдә дә шул ук. Сез бит инде һәр вакытта да бергә, татар җыры сәхнәсендә бергә, солянкаларда бергә, гомумән сезне гел бергә күз алдыйбыз. Кайсы бер кеше белмидер, Гөлназның инде тормыш иптәше бар, гаиләсе бар, ләкин сезне бергә бәйләп очрашасыз мәллә дип сораучылар да булгандыр. Соңгы арада, менә соңгы бер елда ишеткәнем юк, ләкин менә шушы 2016 елга кадәр миңа вакыт хәтта әнинең дус кызлары ашада йөриләр икән, очрашалар икән, торалар икән дигән сүзләр килгәли иде. Мин әлбәттә моңа шул ук елмаеп карыйм, Гөлназ моны адекват карый, иң мөһиме Гөлназның ире моңа адекват карый. Без Линар белән бик якын мөнәсәбәттә булмасак та, бик яхшы аралашабыз. Син татар эстрадасының буйдак егетләренең берсе. Хәзерге мизгелдә синнән сорыйлармы соң? Кайчан өйләнәсең дип, кайчан безгә килен алып кайтасыңмы дип әти-әниләрең тарафыннан мондый сораулар явамы, буламы? Бу иң популяр сорау. Иптәшләр, мин өйләнә калсам, барыгыз да беренче беләчәксез әлеге яңалык турында. Без синең мөнәсәбәтләргә килгәндә, синең йөргән кызыңны гомумән мөнәсәбәтләреңдә бер кашан да күргән юк. Ни сәбәпле? Булдымы икән? Булай дип әйтик, әйеме? Минем пешкәнем бар. Бу шушы ситуация белән моннан берничә ел элек йөргән кызны халыкка тәкъдим итеп күрсәтеп киң җәмгыятьчелеккә дип әйтик. Шушы кызга синең турыда һәр вакытта да менә ниндидер мәгълүмат ирештерергә атлыгып торучылар бар. Бу әлбәттә мөнәсәбәтләрне боза. Шуңа күрә мин үзем өчен принцип алып куйдым. Мөнәсәбәттә булган кешене публикага күрсәтмәскә, бигрәк тә ул үзе танылган кеше булмаса. Ләкин минем шул вакытта тагы бер хыял бар.
әлеге икенче ярым дип әйтик, танылмаган булса оңайлырак булар иде. Айваз, барыбер инде 40-35 яшькә калырга теләк юктыр дип уйлыйм. Барыбер аның нинди булса чиге бардыр. Безгә Ранил Нуриев мәсәлән әйтеп узган иде. 30 яшькә мында 32 яшькә кадәр мин өйләнергә тырышачакмын дип. Син үзең ничегрәк, ниндирәк шикләр бар икән? Әлбәттә контроль. Бу яктан контроль бар. Миңа менә 28. 18 ноябрьдә 28 тулды. Димәк, әле 30 яшькә кадәр минем 2 ел бар. Шушы 2 ел эчендә ничек тә булса, шушы мәсьәләне җайларга тырышып карыйм. Айваз, ярар, алга таба дәвам итик. Хәмде блог, әлеге инде видео репортаж дип әйтикме, видео рубрика барлыкка килде Instagramда, һәм инде шулай YouTube'та беренче буларак. Кемнәрдер шәхсән үземнән дә сорадылар, Хәмдинә апаны теге кеш белән сорамаганнар микән дип, Хәмдинә апа үзе ризалашкан микән дип, ни өчен бу видеоны ясадылар микән дип, кемгәдер бик ошады. Кемдер бик яхшы булган, ниһаять мондый видеода барлыкка килде дип уйлыйлар. Төрле фикерләр барлыкка килде, ләкин үзегез ничегрәк Хәмдинә апа белән сөйләштегез, ничек аны ризалаштырдыгыз? Ике фикер. Шуннан да ике фикер, монда нидер урта нейтраль фикер булмады. Кемгәдер бик нык ошады, кемдер югары бәя бирде, кемдер турына сүкте. Мине дә, Хәмдинә апаны да. Шушы видеоны эшләгән команданы да. Дамир, әгәр дә син үзең теләмәгән әйберне сиңа эшләтсәләр, куркытсалар, эшләр идеңме менә? Бигрәк тә шундыйрак видео. Әйтик, мәсәлән, ялангаш килеш, урамда шауып бир дисәр, йөрер идеңме? Үзең теләмәсәң. Җавабын беләсең инде. Хәмдинә апа бигрәк тә Хәмдинә апаны, Татарстанның халык артистын үзе теләмәгән әйбер ничек итеп куркытып эшләргә мөмкин? Шуны гына әйтергә кирәк. Бу мондый идея бездә туды, без Хәмдинә апага мөрәҗәгать итеп карадык, Хәмдинә апа бик теләп ризалашты. Үзенә кызык булды. Хәтта видеоны ясап бетергәннән соң иң беренче аңа күрсәттек. Ул рәхәтләнеп көлде. Хәтта Хәмдинә апаның без видеоны ниндидер бер 21-ннән соң, 21 октябрьдә концерттан соң халыкка чыгарабыз дип сөйләшеп куйган иде. Хәмдинә апа шуның кадәр ошаткан видеоны, хәтта концертка кадәр тарата башлаган. Шуттан генә бездән алда таралмады әлеге видео. Шуны әйтәсе килә. Шул ук менә яшьләр турында сүз китәме? Кеше өчен кешене бизәүче иң зур сыйфат ул да булса ирония, самоирония дип әйтә. Татарча әйтсәк, үзеңнән үзең көлә алу, елмая алу. Бу очракта да бит Хәмдинә апа үзеннән үзе елмая. Беренчедән, икенчедән ничә яшенә булуда карамастан күңеле яшь икәнлеген аңлата. Ул бит җырларында да шул халан шул дип сөйли. Мин яшь. Җырлаучы егетләре дә Мөнир Ахмаевларны да алсак, алар да яшь. Менә мондай экспериментларга барасыз һәр вакытта да. Татар радиосы командасы белән гомумән Барс медиа компаниясе һәр вакытта да имеш-мимешләр астына эләгә. Син инде җитәкче буларак имеш-мимешләргә, тәнкыйтькә инде үз фикерең бардыр. Кайсата авыр булгалыймы тәнкыйтьләрне кичерергә? Менә шушы имеш-мимешләрсез яисә критикасыз иҗат үсми дигән фикердә мин. Һәр вакыт тарихта нәрсә күзәтелгән? Рәссам яхшы картина кабул итмиләр. Еллар узгачтын аны дахигә тиңлиләр. Яза үз пьесасын Гоголь, ревизор. Моннан да түбән дәрәҗәле пьеса буламы икән дип кеше көлә. Критиклар начар фикерләр яза. Мескен Гоголь тузауны чыгып китә Римга. Шуны гына әйтәсем килә. Менә шушы критика аркасында гына бәлки нидер иҗат өлкәсендә үсеш бардыр. Әлбәттә, күп вакытта аңламаулары, синең нәрсә әйтергә теләвеңне аңламаулары кәефне төшерә, бик нык кәефне төшерә. Мин иҗади кеше буларак әле ул тагы да кабул ителә. Мин бу очракта ничек тә булса якыннарыма бу хакта сөйләп, алар тарафыннан мине хуплауларын, хуплау мизгелләрен булдырырга телим. Шулай итеп җиңәм дип әйтергә кирәк. Ләкин әлбәттә һәр вакытта да ачу чыга, ничек кеше аңламады мине, ничек мин бит инде менә шуны әйтәсе килгән иде дип. Ләкин шу ансыз бармый, прогресс юк ансыз. Айваз, әлеге мизгелдә инде без синең белән үзебезнең шундый кичкенә генә әңгәмәне тәмамларбыз. Менә шулай вакыт бара, инде эфир шикләнгән дип әйтәсе килә. Хәзерге мизгелдә Татар радиосы исеменнән, шәхсән үзеңнең исеменнән, TMTV каналы экраннарыннан дип әйтик, үзеңнең теләкләреңне, үзеңнең фикерләреңне җиткерә аласың. Рәхмәт. Беренчедән рәхмәт Татар радиосын тыңлаучыларга, TMTV телеканалын караучыларга һәм гаиләләрендә гомумән менә шушы
татар медиасына, татар мәдәниятына, телерадиоларына игътибар итүләренә рәхмәт әйтәсе килә. Балаларында шушы игътибарны үстерүгә, өлеш кертүләренә рәхмәт әйтәсе килә. Сез булганда гына без эшлибез. Сез безнең эшләгән иҗатны кабул итүчеләр булганда гына, сез булганны без аңлаганда гына без алга таба эшли алабыз. Беренчедән рәхмәт. Икенчедән, инде шәхси киңәшкә килгәндә әйттем бит. Куясыз максат барасыз. Бу минем тарафтан гына әйтелгән сүзләр түгел. Моны ике кешенең берсе әйтәдер инде бу киңәш дигәнгә. Ләкин мин шулай тойганмын, мин тәҗрибәмдә менә шулай узганмын. Минем дә моны әйтергә хакым бардыр. Сиңа Дамир бик зур рәхмәт. ТМТV каналының җитәкчелегенә рәхмәт. Гомумән, радио белән телевидение, безнең Татар радиосы ТМТV каналы һәрвакыт шундый тыгыз элемтәдә булсын, мөнәсәбәттә булсын, аңлаучыларыбыз артып торсын. Бик зур рәхмәт. Айваз, үзеңә бик зур рәхмәт. Килгәнеңә һәм инде бергәләп шулай йөзгән өчен. Гомумән, спорт белән дус булыгыз һәм инде ТМТV телеканалын карагыз һәм Татар радиосын тыңлагыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Санаулы көннәр, мега йолдызлар, 25 алтын барс. Вакыт азая, интрига үсә. Эстраданың иң затлы тантанасы быел нәрсә белән шаккаттырыр? Татар шоу-бизнесы осталары журналистлар алдында җавап тотты. Татар җырына багышланган матбугат очрашуыннан безнең репортаж. Күптән түгел Миражда 18-нче халыкара татар җыры эстрада фестиваленә багышланган матбугат очрашуы узды. Фестиваль елдагыча Пирамида концертлар залында 16 декабрьдә узачак. Татар эстрадасында иң масштаблы проектны оештыручы Барс Медиа Татар медиа группасы, Татар радиосы радиостанцияләр челтәре, Татмус ТВ телеканалы белән берлектә эстрада елының нәтиҗәләре чыгарылачак. Татар радиосы радиостанцияләр челтәре директоры Динә Гараева сүзе буенча, татар телен өйрәнү, аны пропагандалы кебек сораулар шактый зур кызыксыну уяткан вакытта, мондый фестивальне зур дәрәҗәдә оештыру бик мөһим. Бүген Татар җыры проекты һәр яктан да кызыктыргыч бренд. Иң тугандырганы ул 18 ел дәвамында безнең туган телдә. Без үзебезнең халыкка дөнья күләм фестивальләрдән калышмый торган зур затлы тамаша күрсәтә алабыз һәм күрсәтәбез дә. Фестивальнең режиссеры Максим Скалозубов сүзе буенча, быел фестивальнең төп идеясе аның 18 яшьлеге белән бәйле. 18 лет – это период совершеннолетия, когда то, что родилось 18 лет назад, выходит в новую жизнь. И поэтому, когда мы начинали подготовку к этому фестивалю, всей командой думали, рассуждали, чему же будет посвящен этот фестиваль, а он будет посвящен совершеннолетию и определенной перезагрузке. Фестивальның сценаристы һәм алып баручысы Гөлназ Сафарова халыкны уятып җибәрергә теләве турында әйтте. Игътибар итегез микән, соңгы арада халык тамашачы тарафынан ниндидер драйв җитми башлады. Шул журналистлар сезнең тарафыгыздан да. Элегрәк фестиваль үткәч, мәсәлән, яза башлар үзләренең эмоцияләрен, һәрбер кеше нәрсә кичергән, ничек күргән, барысын белән шул драйв белән, әйме? Хәзер ничектер барысы сүрәш, Татар җыры фестивале үтте, ул затлы, ул югары дәрәҗәдә үтте. Ләкин менә бу ниндидер беренчел дип әйтик, эмоцияләр аларга да юкка чыкты. Хәтерсезме, без ничек көтеп аладык? Татар җыры килде, менә иштә бар иде, безнең барыбызның да бар иде. Менә без быел әлеге фестивальне дер селкетеп алырга телибез. Әлеге эмоцияләрне кайтарырга телибез. Чөнки кешене нәкъ шушы эмоциялар яшәтә. Фестивальның стилисты Алина Бәдретдинова лауреатларга нинди принцип буенча кием сайлауы турында сөйләп узды. Шулай ук иң кыйммәтле күлмәкнең бәясен ачыклады – 600 мең сум. Татмус ТВ телеканалының баш мөхәррире Лилия Кадырова фестивальне эксклюзив шартларда безнең каналда туры эфирда күрергә мөмкин булачагын әйтте. Шулай ук Татар медиа группасы Барс Медиага республикабызның президенты Рөстәм Миңнеханов килүеннән соң телеканалда нинди үзгәрешләр көтәргә кирәклеген сөйләп узды. Иҗади яктан гына түгел, гомумән техник яктан да телеканалны камилләштерергә телибез. Игътибар иткән булсагыз, без 1 сентябрьдән HD форматта, яңа форматта эшли башладык. Һәм гомумән президент килеп киткәннән соң югары тагын да яхшырак видео контент эшләү нияте безне тагын да яндыра башлады әлеге уй. Һәм әле кайчандыр зур хыял гына булып яшәгән проектлар
хәзер инде реализацияләшү этабында тора һәм без моңа әлбәттә шиксез шатбыз. Быел фестиваль барышында 25 лауреат билгеләнәчәк. Номинантлар арасында Илмира Нәгыймова белән Ришат Тухватуллин да бар. Илмира Нәгыймова үзенең фестивальдәге беренче чыгышын искә алды. Беренче тапкыр миңа оештыручылар шалтыраткач, син Татар җыры фестивалендә тимер аякта чыгыш ясаячаксың дип, мин шок хәлендә калдым. Мин гомумән беренче тапкыр Татар җыры фестивалендә үзе bir zor bir komandırgıç değil mi? Timur ayakını bulmadı, Tatar җырына хәтле бер дә басканы да булмады. Миңа икеләтә зор җавап бирде. Аллаһка шөкер, йөреп чыктым. Белүебезчә, татар җыры сәхнәдә елның иң популяр артистларын җыячак. Билгеле, әлеге артистлар арасында Ришат Тухватуллин да бар. Гомумән, татар җыры проекты минемчә безнең халыкның бөтен гореф-гадәтләрен, халыкның традицияларын үсештә зур көч куйган проекттыр дип саныйм. Һәм инде менә җырчылар арасында шушындый сүз йөри. Гомумән, миңа да әйтүчеләр булды. Без Европадан әйтик, Америка карата безнең татар җыр сәнгате күпкә инде артта калган дигән сүз. Мин моның белән беренче килешә алмыйм. Безнең татар халкының шундый барыгыза белүчә моңы бар, халыкның үзенең почеркы бар, һәм инде моны бернинди дә Америка җырчылары, гомумән чит илдәге җырчылар башкара алмый безнеңчә. Фестивальдә беренче тапкыр катнашучы Ришат Тухватуллин журналистларда аеруча зур кызыксыну уятты. Ни өчен җырчылык фестивальдә катнашмау турында Барс Медиа Татар медиа группасының рәисе Марат Гәрәев үз комментарийларын бирде. Мы с первого дня, как Ришат появился на фестивале, пригласили его. Конечно, мы работали через его генерального продюсера Рифата. К сожалению, не смогли общий язык найти по каким-то причинам. А поводу Ришат не выступал в течение последних 8-6 лет. От этого кому стало хорошо? Мне кажется, никто не выиграл, проиграл только зритель. Конференцияда фестивальнең бюджеты да ачыкланды. Ул үзгәрешсез 12 миллион. Оештыручылар моны хакта сөйләргә яратмый, чөнки аларның фикеренчә, татар җырын, татар телен һәм милләтен саклап калу өчен бу бәя генә аз. Күптән түгел генә республикабызның президенты Татар радиосы студиясында булып узды. Сез анда шулай ук әңгәмәдә үткәрелде. Ниндирәк сораулар күтәрелде икән һәм планнар төзелдеме икән? Дөрестән дә 16 октябрь көнне Рөстәм Нургали улы безгә үзенең визиты белән килеп китте. Ул безнең яшь коллективны күргәч бик шатланып, елмаеп безне каршы алды. Без дә аны каршы алдык. Әлбәттә тел турында сөйләштек, эстрада турында сөйләштек, гомумән радио, татар радиосы турында сөйләштек. Без аңа бик рәхмәтебезне белдерәбез һәм тагын да теге матурак, яңарак эшләргә дип ой фикердә калабыз. Динә Маратовна, 18 ел, бүген инде 18 ел турында күп сөйләнде. 18 ел эчендә төрле шаклар булгандыр. Татар җырын мактыйларда, тәнкыйтьләр дә, ләкин кайсы бер шарыкларда авыр булган моментларда татар җырын бәлки быел үткәрмәскә микән, кәефләр төшкән вакытлар булды микән? Булган очракта ул ситуациядә ничек чыкканнар икән? Оештыручылар. Мин оештыручы буларак бер фикер әйтә алам. Безне бер кайчанда татар җырын 2нче елга эшләргә микән, эшләмәскә микән, андый сораулар гомумән бер кайчан туганы юк. Әлбәттә төрле еллар була. Ул теге составлар төрле була, төрле шәһәрдә төрле яңа фестивальләр барлыкка килә. Тик берсе алыштыргысыз кала. Без ел сайын татар җыры бетүне әзерләнә башлыйбыз һәм безнең хәзерге вакытта идеяларыбыз ул күбрәк 20нче татар җырына барып түгәрәк датага барып тоташ. Ләкин аңа карамастан без Алла бирсә 18нче елның татар җырын яңа форматта, яңа бренд, яңа стиль, яңа төс
үзегез күргәнсездер, яңа тез белән башлап җибәргә булдык. Менә бу шуңа күрә перезагрузка дип аталады. Барысы да яңадан башлана. Шуңа күрә 16 декабрь сезне барыгызны көтеп калабыз Татар җыры сәхнәсендә. Вы впервые работаете с татарскими артистами? На татар-жюри я работаю впервые. Это не значит, что я работаю впервые с татарскими артистами. И как вам вот данный опыт сегодняшний татар-жюри? Как я уже сказал, каждая работа – это опыт общения, опыт знакомства с интересными людьми, с новыми исполнителями. И поэтому я воспринял это предложение, безусловно, положительно, безусловно, с позитивом, потому что это очередной опыт, интересный, поиск новых ресурсов. Я несколько иначе работал всегда в постановочном плане, но Татар-жюри 2017 это для меня новая ступень своего внутреннего состояния. Я бы так охарактеризовал это. А возникает ли вот противоречие в работе подготовки с артистами концерта, к фестивалю? Ну, я думаю, любая работа – это в любом случае конфликт. Движение вперед возможно только через созидание, а созидание невозможно без конфликта. Конечно, есть определенные моменты, с которыми не соглашаются организаторы или артисты, но на то это и работа, чтобы в итоге привести все к красивому финальному результату. Ну и чем же в этом году собираетесь удивлять зрителей? А это мы увидим 16 декабря. Сен инде бик күп фестивальләрдә лауреат булган, катнашучы булган артист. Элек Татар-жыры фестивален күзәтеп бара идеңме, карый идеңме? Гомумән фестивальгә карата уй-фикерләрең ниндирәк икән? Әлбәттә, мен бу проект турында күптәннән беләм инде Уфада студент булган вакыттан ук. Монда беләсең килмәсә дә тамашачы сиңа бу Татар-жыры турында әйтәчәк, көнендә гомә кешенең Татар-жыры узды дигән бер генә кеше булса да сиңа килеп әйтеп уза инде. Татар-жыры проектын мин ничек күз алдыма китерәм? Әйтеп узымча, ул безнең гореф-гадәтләребезне, гомумән татар сәнгатен һәр вакытта да үсештә куйган максатлы проект дип күз алдыма китерәм. Һәм Татар-жыры менә чит илләр белән чагыштырганда бөтен җир шарындагы иң затлы залларда, иң кыйммәтле залларда Татар-жыры, татар сәнгате яңгырарга тиеш минемчә. Менә мин күз алдыма аны шулай китерәм. Татар-жыры фестивалендә синең өчен конкурентлар, көндәшләр бармы? Кемнәр икән алар? Әйтеп узымча, татар сәнгатендә гомумән нинди генә эш булмасын, шоу-бизнес булсын, безнең очракта конкуренция булмаса, үсеш беркайчан да булмый. Әлбәттә, минем конкурентларым бик күп. Ул Фердус Тимаев, әлбәттә, Элвин Грей, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров. Менә без барыбыз да шушы нидә ярыш бара, ниндидер бәләки генә. Бу дөресе, конкуренция, гомумән соперничество һәр вакыт булырга тиеш. Чөнки ул булмаса, үсеш булмый беркайчан да. Инде пресс-конференцияга әйләнеп кайтсак, ул да булса Ришат Фатуллин үзенең конкурент итеп сине дә саный, сине дә кертте әлеге рәткә. Һәм инде син үзең шәхсән Ришат Фатуллинны конкурентлар рәтенә кертә аласыңмы, кертәсеңме? Минем өчен конкурент дигән әйбер бөтенләй юк. Җәйне конкурент. Ришат Фатуллинның үзенең тамашачысы, Юлия Элвенгрейның үзенең тамашачысы, Салават абыйның үзенең тамашачысы, минем үземнең тамашачы. Һәрберсенең үз фикере. Кешенең фикеренә бәйләнеп, бәхәс чыгару дөрес түгел. Менә мин дә бүген үз фикеремне әйттем. Татар жыры зур дәрәҗәдә, андый дәрәҗәдә әле башка проектлар юк дидем. Бу минем фикер генә. Әле бүген әйттеләр, әле син сорау бирдең, Косяк сорау бирде әле. Үзгәрҗеле конкуренция була аламы дип. Ничек инде үзгәрҗеле конкуренция була алсын? Ул чыннан да башка формат. Бөтенләй башка формат. Аны татар жыры белән чагыштыру дөрес түгел, керек түгел. 16 декабрь көнне барыгызны көтеп калабыз. Пирамида залларына, татар жырына, яңа жырлар, яңа эмоция, сезнең китә, дәртле, моңсу жырлар китә. Мин дә сезнең белән. Яңалыклар шуның белән тамам. Ләкин киләсе атнада шушы ук вакытта мин Лилия Гимаддинова сезне Татмус ТВ каналында көтеп калам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.